Салам, Дусуа. Привет. Bonjour. Читкем. Hello. Много языков на свете разных. Вы учите все, не смогла бы я. Все они по-своему прекрасны, в каждой есть изюминка своя. Говорят Париже по-французски, по-немецки говорит Берлин. Мне же дорог мой первичный русский, для меня родной лишь он один. Татар теле минем туган телем, атам-анам гомер икән тел. Бала чактан бишек җырын җырлап, татар халкын биек икән тел. Чибер ашмеварским кылмыш кыш ваш был белем со огаже каре ваньмес вань гурт йосмес но кар йосмес. La langue française, si belle et fraîche, pour n'en jamais si déléguée à Naples, France. English language is the best. Learning for me is quest. But the language is so nice. Learn it. That is my advice. Lakin minnen bir küp avdan kilip Hoş kilesin eyde diyip Hatırlim mineli bugün gidey Okutuşu apam kütkene Hatırlim mineli bugün gidey Okutuşu apam kütkene Şuşu gündən başa bizning üçün Qızğanmadı özünün bütün köşün Bizni süydü, bizgə bilim birdi Rəhmət ana izgə şüşün Bizni süydü, bizgə bilim birdi Rəhmət ana izgə şüşün Біздің коллектив тату, бірден, балалар білімлі, тырыш, һәм инде біздің уңышларыбызда көп. Бигрәк тә уку юлын башлап җибәрү безнең өчен күңелле булды. Ни өчен? Чөнки без район күләмендә сыйфатлы белем бирү буенча беренче урынга чыктык. Бу билгеле безнең коллективның тырыш хезмәте, уңышлары безнең кимемәс дип уйлыйм. Дөрес, әле безнең эшләп бетерәсе эшләребез, кимчелекләр дә бар. Булар барысы эшләнә торган әйберләр. Уңышлар телим үзебезнең коллективка, балаларга һәм әти-әниләргә. Чөнки алардан башка эш барып чыга алмас иде. Кеше кем генә булмасын, савынчымы, әллә ошучымы, укытучымы, әллә колхоз рәисе, инженермы, әллә төзүче, галимме, әллә тегүче, барысы да үзенең тормыш юлын шушы мәктәп бусагасыннан башлый. Тырышып хәрефләр язарга, иҗекләрдән сүзләр тизеп укырга, сөйләшергә өйрәтеп, 11 ел буена тәрбияләп, үстереп, шыныктырып, карлыгач кебек елда канатлар бүләк итүче нинди изге йорт ул мәктәп. Инҗи мәрҗәннәргә тиң белем һәм тәрбия орлыклары сабыйларның саф, сада күңелләренә кичкенәдән салына. Укучылар эзләнергә, уйларга, дөрес шишелеш табырга, үз эшен бәяләргә, иптәшләрнекен күрә белергә өйрәнәләр. Әбрар Кәримуллин исемендәге Соба районы китапханәсе әдәби алан дигән проект өстендә эшли. Бу проектка безнең мәктәпнең 2нче сыйныф укучылары бик теләп катнаша. Уңышлары да куанырлык. Әдәби алан проектның кайбер алымнарын татар теле һәм әдәби уку дәресләрендә дә кулланалар. Соңгы елларда укытуда шактый гына үзгәрешләр күзәтелә. Традицион укыту белән бер рәттән яңа технологиялар, инновацион дәресләр үтеп керә башлады. Бу шулай булырга тиеш, чөнки укыту бер урында гына таптанып тора алмый. Балалар кызыксынып яңа җиһазны үз итәләр, яңа белем алырга омтылалар. Моның нәтиҗәсе туган илебезгә яшь эзләнүчеләр, галимнәр үсеп килә. Фән иленә беренче кыюсыз адымнарын белемле, җаваплы, кызыксындыра алучы укытучылары белән ясыйлар. Безнең мәктәптә мөмкинлекләре чикле булган балалар да башкалар белән бер рәттән белем ала. Алар үзләрен иркен хис итәләр, башкалардан берни белән дә аерылмыйлар.
Мәктәбебез коллективы балаларга төпле белем һәм тәрбия бирүдә зур көч куеп эшли. Безнең төп максат урта мәктәпне тәмамлаган укучыларны югары һәм һөнәри уку йортларына укып китәрлек итеп әзерләү, заманы шартларына яраклашкан шәхес тәрбияләү. Максатыбызны тормышка ашыру өчен без берничә төрле юнәлеш буенча эшлибез. Зыялы, иҗади фикерләү сәләтенә ия, тапкыр, белемгә омтылучы кыю шәхес үстерергә тырышабыз. Үз илен, үз җирен яратучы, аның белән горурланучы, милләтебезнең киләчәген кайгыртучы кеше тәрбияләү өстендә эшлибез. Рухи әхлакый сыйфатларга ия булган зауыклы, культуралы, гуманлы шәхес тәрбиялибез. Завод Нурты урта мәктәбен төрле елларда тәмамлап, хәзерге вакытта белем һәм тәрбия бирү өлкәсендә эшләүчеләр, мәктәптә озак еллар эшләп, лаеклы ялда булган ветераннарыбыз да бар. Без алар белән чиксез горурланабыз. Күп кенә укучыларыбыз мәктәпне тәмамлагач, бүгенге көндә педагогик юнәлеш буенча максатчан программалар белән Казан Федераль университетында һәм шулай ук педагогик көллияттә белем алалар. Димәк, безнең киләчәгебез бар, коллективыбызның киләчәге бар дигән сүз. Балалар тормышта үз юлларын тапсын, югалып калмасын өчен коллективта зур эш эшләнә. Карл Фридрих Гаусс математиканы фәннәр патшасы дип атаган, Лобачевский барлык төгәл фәннәр математика телендә сөйләшә дигән. Математика бик кирәкле фән ул. Без аны бик тырышып һәм яратып үзләштерәбез. Дәресләрдә без мәсьәләләрне төрле юллар белән чишәргә өйрәнәбез. Класстан тыш, эшчәнлек чаралары вакытында төрле математик уеннар уйныйбыз, логик мәсьәләләр өстендә баш ватабыз. Булар барысы да безне авыр мәсьәләләр алдында югалып калмаска, дөрес чишелешне табарга өйрәтә. Бүгенге дәресне яшь белгеч Нәзир Фанилевич Хафизов алып бара. Ул 2015 елда мәктәпне тәмамлап, Казан дәүләт университетын математика факультетында белем алып, үзе укыган мәктәбенә математика укытучысы булып кайтты. Укытучы һөнәренә карата яшь белгечнең фикерен дә тыңлап китик әле. Дөрестән дә бер ел элек шушы мәктәпкә мин эшләргә дип кайттым. Шушы мәктәптә укып киткән идем инде. Эшләргә кайткач та мине бик җылы каршы алдылар. Коллектив бик үз итеп кабул итте. Рәхмәт аларга. Укучыларга килгәндә алар барысы да тырыш, барысы да яңалыкка омтылучан һәм дә үземнең төп бурыч итеп аларның уку теләген арттыру дип саныйм. Мәктәбебезнең киләчәге бар дип күзаллыйбыз. Укытучы һөнәрен сайлаучылар аз түгел. Районның максатчан программасы нигезендә югары һәм һөнәри белем бирүче уку йортларында белем алучылар шактый. Аларны әйтеп китү урынлы булыр. Шакирова Ләйсән, Файзуллина Инзилә, Хафизов Рәзил, Давлетшина Рената, Мөхәммәтгалимова Гөлфия, Фархиева Зәлинә, Ямалиева Лилия, Ахметшина Инҗи педагогик көллияттә белем алалар. Бу көннәрдә бездә шуларның берсе Фархиева Илүзә Мәҗит кызы инглиз теле буенча практика үтә. Аның да фикерләрен тыңлап китик әле. Мин Казан Федераль университетында максатчан программа нигезендә педагогик юнәлештә 5нче курста белем алам. Башлангыч сыйныфлар һәм инглиз теле укытучысы белгечлек алачакмын. Бүгенге көндә үзем укыган шушы Завод Нурты урта мәктәбендә инглиз теле буенча практика үтәм. Миңа мәктәптә бик ошый. Балалар белән эшләү җаваплы булса да бик күңелле икән. Бу һөнәр минем өчен бик таныш, чөнки минем дәвәнием Шакирова Сәүнәрия Гасимовна 40 ел буе шушы мәктәптә эшләп, хәзерге вакытта лаеклы ялда, һәм әнием 30 ел укытучы булып эшли. Бу һөнәрне сайлаганыма бер дә үкенмим, дөрес сайлаганмындыр дип уйлыйм, һәм үземне киләчәктә Сабар районы укытучылары сафында күрәм. Химия иң кирәкле фәннәрнең берсе. Фәнни-техник прогресста химияның роле бик зур. Химия халык хуҗалыгының барлык өлкәләренә үтеп кергән. Химия буенча белемнәрне нигезле кулланганда гына аның халык байлыгын арттыруга булышлык итүенә инанабыз. Химик матдәләрне белдексез, контрольсез куллану еш кына әйләнә-тирә мөхитнең пычрануына китерә. Бу исә үсемлекләр, хайваннар һәм кешенең тереклегенә тискәре йогынты ясый. Бүгенге көндә мәктәпнең бурычы укучыларны белем җыелмасы белән коралландыру гына түгел, иҗади фикерли, инициатива күрсәтү белергә, стандарт булмаган чишелешләр таба алу кебек сыйфатлар тәрбияләргә, үзара ярдәм итешеп, аралашып белем алырга өйрәтү. Әлеге сыйфатларны булдыруда физика фәне зур роль уйный.
Физика, гомуми мәгънәдә табигать турында фән. Бу фән матдәне һәм энергияне һәм шулай ук материяны хәрәкәткә китерүче табигатьнең фундаментын өйрәнә. Физика фән укыту процессында укучыларны активлаштыру юллары күп төрле. Дәрестән тыш чаралар, мәктәптә ел саен физика атналыклары үткәрү укучыларның фән белән кызыксынуларын тагын да арттыра. Мәктәп укучыны тормышка әзерләү буенча киң кырлы эшчәнлек алып бара. Бу юнәлештә тормыш иминлеге дәресләре зур роль уйный. Рәсем дәресендә укучылар традицион булмаган алымнар кулланып эшлиләр. Бу аларның иҗади мөмкинлекләрен үстерергә ярдәм итә. Бүген дәрестә традицион алым белән натюрморт ясарга өйрәнәләр. Укыту, тәрбия эшендә китапханәнең дә әһәмияте зур. Мәктәп китапханәсе базасында балаларда әдәби китапка мәхәббәт тәрбияләү максатыннан китапханә дәресләре үткәрелә. Китапка икенче тормыш бир акциясе кысаларында китапханәбез фонды баеды. Сыйныф сәгатьләрендә, өстәмә шөгыль вакытларында укучылар бик күп китапларны яңарттылар. Бау яңгыры. Тилеп тора кояшта, нигә соң яңгыр ява? Сулап туярып түгел, сафланып китте һава. Эй, җылы, рәхәт яңгыр, сибәли дә сибәли. Әбисе әйтә, карагыз, бау ява, ипи дә ди. Моны ишеткәч Самат чыкты ишек төбенә. Әле карый җиргә, әле карый күгенә. Бау да юк, ипи да юк, шаярткан әбисе. Шаярткан дияр идем. Бөтен җирдә бау исе. Озын тәнәфесләрдә ял итеп алырга ярата укучыларыбыз. Башлангыч һәм урта сыйныф укучылары өчен остазлар хәрәкәтле, җырлы биюле уеннар оештыралар. Өлкән сыйныф укучылары алдагы дәрескә әзерләнәләр. Шулай ук вакытны спортзалда шөгыльләнеп тә уздыралар. Тәрәс төбенә килгәндә тук-тук кага бер кошчык. Ахрысы ашыйсы килгән, гүя дәшә күк чык-чык. Карлы буранлы кыш та якынлашты. Кышларга азык табу көннән-көн кыенлаша. Шуны күздә тотып, башлангыч сыйныф укучылары быел да җимлекләр әзерләделәр. Ел саен канатлы дусларыбыз бик яш киләләр анда. Ә балалар аларны читтән генә күзәтергә яраталар. Дәресләр тәмамлангач, мәктәп тормышы тагын да җанланып китә. 9 һәм 11 сыйныф укучылары бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнәләр. Бүген рус теленнән консультация. Быелгы уку елының да яртысын тәмамларга да озак калмады. Укучылар һәм укытучылар зур җаваплылык тоеп дәүләт имаклау аттестациясенә әзерләнәләр. Әлеге фәннән укучыларыбыз алдагы елларда сынатмадылар. Мәктәп буенча уртача баллар район, республика күрсәткечләреннән югары булды. Ел саен 80 һәм аннан да югарырак балл җыючы укучыларыбыз бар. Быел да аларга уңышлар телибез. Мәктәптә өстәмә белем бирү буенча оста куллар һәм фантазия бию түгәрәге эшли. Аннан тыш, мәктәп базасында оешкан район балалары өчен белем бирү һәм сәламәтләндерү үзәгенең мини-футбол түгәрәгендә дә укучыларыбыз теләп шөгыльләнәләр. Аерым укучыларыбыз Саба-Арена спорт мәктәбендәге бадминтон түгәрәгенә дә яратып йөриләр. Мәсәлән, Исмал Хазиев әле шушы көннәрдә генә Татарстан командасы составында Казан шәһәрендә үткәрелгән Бөтен Россия ярышыннан зур җиңү белән кайтты. Руфинә Ибрагимова Орел шәһәрендә үткәрелгән ярышларда яхшы нәтиҗәләр белән кайтты.
Biz sizni түгәрәкләр белән якынрак таныштырабыз. Иганәчеләр ярдәменнән башка түгәрәк эшчәнлеген күз алдына да китереп булмый. Ел саен Нырты күмәк хуҗалыгы ярдәм кулы суза. Узган уку елында музыкаль үзәк бүләк иткән булса, быел оста куллар түгәрәген төрле кирәк-яраклар белән тәэмин итте. Форсаттан файдаланып, күмәк хуҗалык җитәкчесе Ильяс Илдусович Дәүләтҗановка олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Иренмәсен туган теленең асыл байлыкларын ачарга. Без ваемсыз булсак чит-ят сүзләр, хәзинәңне әзер басарга. Ана телен ватып бузып сөйләп, кешелеген генә бетә бит. Корама тел яман чир булып, яңа буыннарга күчә бит. Күп телләрне белү яхшы шигырь, туган телең үги калмаса, җанын салып әйткән әткәң сүзең синең аша балаң аңласа. Мәгълүм, дөнья көтү, заман өчен файдалырак телләр бары да. Тик шунсы хак, фақат туган телдә иман иңә кеше җанына. Бездә төрле милләт балалары укый. Укыту тәрбия эше ике дәүләт телендә алып барыла. Балалар ике телне дә яхшы беләләр, иркен аралашалар. Һәр кеше өчен туган теле иң якыны, иң кадерлесе. Укучыларыбыз туган телне бик теләп өйрәнәләр. Туган телдә оештырылган бәйгеләрдә актив катнашалар. Укытучылары ярдәмендә фәнни эзләнүчләре алып баралар. Халыкара, Рәсәй, республика күләмендә үткәрелгән конференцияләрдә җиңүләр яулыйлар. Шигырьләр, чәчмә әсәрләр язу бәйгеләрендә дә сынатмыйлар. Нәфис сүз бәйгеләрендә дә алдынгылар рәтендә. Иң мөһиме, туган телгә карата кызыксынулары, аңа булган мәхәббәтләре көннән-көн арта бара. Disiplinler hiçbirine babamın kurmadığını. Yok şuraya bir yerim. Kurmadım. Hazır izlersen. İyi bekler izlep orayla belki sen tobalırsın. Koyağına gider iken, koyağına gider iken. Rahmet Bepkem, Yoriyeli Topkan'ın bu bit Ömenet Bepkem. Doğru. Anırtı o emanet. Ömenet bu Bepkem soklanırga tiyişli Mehmet'e. O bana babam bulege. Ne bu ismini bin senin eti eniğin sina, sin boğalarına bulege terget tiyişsin. Neden işik? Bu ismi barımız ışık bir kadirliyken. Ey Bepkem, bir kadirli. Sinan'ı sonra Bepkem, sonra tezeli Sinan'ı bismillahirrahmanirrahim. Yorayım mı? Ulan, sen beni tirbiyat ettirişi, evden kaçmanışı işpişmaklarını yürütersin bari. Koya kızım, özüm tirbiyat durayım. Eli sultanın işi var. O dispeci ya, dispetize. Bunlar şunları boyayı. Nıkılı, üzülmez şunlar. Dönüyle babası bule gitken. Dönü siz bana topşuracaksınız. Min ise üzümün bağırma. Emanet edip topşururma. Менә ничек икән улым, син үзеңнән шушы нәсел чылбырында булуың белән шатланасың икән. Нәсел-нәсебеңне белү кешедә яхшы гамәлләр тыйып тәрбияли икән ул. Яшь күңелләрдә изгелеккә, игелеккә дигән гыйф-гадәтләребез урын алсын. Гаиләләрдә улы, кешелек җиткән бәбкәләребез үссен. Буыннарны тоташтырган рухи җепләр өзелмәсен.
мәктәбебез буйлап сәяхәтебез ахырына якынлашты. Кыска гына вакыт эчендә мәктәпнең яшәү серләре белән сезне таныштырырга тырышты. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сезне үзебезгә кунакка чакырып калабыз. Сау булыгыз!